Шушы Крешен Республикасы иҗтимагый оешмасы исеменнән, аның җитәкчесе Иван Михайлович исеменнән, шушы конференцияне оештыручыларга, бигрәк тә Казан шәһәре администрациясының мәгариф бүлеге идарәсенә һәм инде Казан Крешен оешмасына Светлана Алексеевна Борисовага зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Узган ел 35 еллыгын уздырган Казан оешмасының оештыручыларыннан берсе иде ул Григорий Васильевич Родионов. Шуңа күрә менә аның шушы конференциясын, шушы Казан оешмасы алга таба алып барып дәвам итеп бу эшләрне, шушы конференция оештыру бик үзенчәлекле. Минем өчен ул Григорий Васильевич иде. Күпләр аны Григорий дәдәй дип йөртәләр иде. Без аның белән 30 еллап таныш булдык. Крешен сүзе газетасында эшләгәндә, Туган айлар газетасында эшләгәндә, менә монда Газинур әфәнде дә, Луиза да әйтеп киттеләр. Ул шул кадәр җылы, шул кадәр чиста күңелле һәм шул кадәр шаян кеше иде. Ул шул кадәр настолько неконфликтный кеше иде, менә урысча әйткәндә. Аның дошманнары булмагандыр. Ул теләсә нинди бәхәсне, теләсә нинди шушындый ямьсезлекләрне матур итеп ямьләп, урынына куеп, матур итеп йомгаклап, йомшартып, матур итеп шулай бетерә торган кеше иде. Зур йөрәкле кеше иде ул. Һәм ул шул кадәр увлекающийся кеше иде. Ул урысча әйтеп әйткәндә, ул шул кадәр бирелгән иде иҗатка. Менә аның шигырьләреннән күренеп тора, ул бит татар халкының шигъри антологиясын төзегәндә кеше. Менә Исә Булгар җилләре дигән бер фильм булды бит. Ул аның өчен Тукай премиясе алган кеше. Менә шул фильмда шул кадәр бирелеп, шул кадәр аның эченә кереп, үзенең улларына Кубрат белән Давыт дигән исем биргән кеше бит ул. Алар Кубрат белән Давыт, алар Булгар ханнарының исемнәре. Менә шундый романтик кеше иде ул безнең Григорий Васильевич, безнең Григорий дәдәй.